Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Бузга чыгу куркыныч, ни өчен? Шолыда контракт буенча хәрби хезмәткә сойлап алу мобиль пункты ачылды. Ул кайда һәм кем өчен урнашкан? Бузга чыгу куркыныч, ГИМС хезмәткәрләре һәм коткаручылар Чаллы сулыкларында көн сайын патрульлек итүләрен дәвам итәләр. Белгечләр әйтүенчә, язгы боз көзге чордагыга караганда мәкерлерәк. Шуңа күрә аңа чыгу куркыныч, ләкин барлык балыкчылар да моны аңларга ашыкмый. Боз ак төстә. Әле җиргә була. Каралса боз уже жарамый. Кара бозын нечкәрә һәм йомшаграк агы үз сыйфатларын әле саклы Илдар Садыйков та шундый фикердә. Балыкчы әйтүенчә, ул кышкы сезонны бу атнада тәмамларга уйлый. Чаллыда аңлатканча, бу аның өчен бар тик хобби һәм ял итү ысулы. Егмер буе менә шулай җырым балыкка. Киздән башлап беренче бозга барам. Соңгы бозга хәтлек. Җәен боз ачылгач беренче бозга хәтлек. Балыкчы үзенең зур тәҗрибәсенә һәм бер тапкырда боз астына төшмәвенә таяна. Әмма ГИМС хезмәткәрләре кисәтә, кармакларны җыярга вакыт. На фарватере он вообще вымывается и становится тонким. Появляются промоины в некоторых местах. Очень опасное у нас место на нижнем бьефе, Нижнекамской плотины, где всегда имеются открытые участки воды. И они довольно обильно привлекают внимание рыбаков. Шәһәрнең бөтен яр буйлары хәзер куркыныч урыннар булып тора дип белдерә ГИМС хезмәткәре. Кайдадыр су агымы бар, кайбер урыннарда үсемлекләр бар, кар актив эри, бу безнең структурасын үзгәртә. Әлеге инспекторлар куркыныч турда кисәтә генә, ләкин безнең калынлыгы 7 сантиметрдан кимрәк булганда штраф та салына башлаячак. Әйтик, физик затлар өчен ул 1500 сумга кадәр тәшкил итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Сок булыгыз мошенниклар, социаль фонд бүлеге гражданнарны социаль почта һәм банк хезмәткәрләре исеменнән эш итүче мошенниклар турында кисәтә. Аларның максаты акча урлау. Сөйләшү барышында хукук бузучылар шәхси мәгълүматларын, шул исәптән СНИЛС номерын, паспорт мәгълүматларын һәм банк карталары реквизитларын сорый ала. Мы призываем быть бдительными, наше старшее поколение, и, конечно же, относиться с особой внимательностью на те звонки, которые поступают с неизвестных номеров, и ни в коем случае не сообщать им свои персональные данные. Чаллыда контракт буенча хәрби хезмәткә сойлап алу мобиль пункты ачылды. Ул шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсе янында урнашкан. Инструкторлар эшнең барлык нечкәлекләрен аңлаттылар, сорауларга җавап бирделәр, шулай ук мәгълүмат буклетлары тараттылар. Теләүчеләр шунда гариза яза һәм анкета тутыра алды. Тулырак алдагы материалда. Контракт буенча хәрби хезмәткә сойлап алу мобиль пунктта кирәкле белгечләр турында җинтекләп сөйлиләр, шулык сугышчыларга ярдәм итү һәм түләү турында да аңлаталар. Марат Садыйков та үз сорауларын бирә алды. Аның әйтүенчә, ул бар тик кызыксына гына, ләкин аның инде сугыш тәҗрибәсе бар. Я служил в частности в Кизляре. Мы выезжали с батальоном на 4 месяца. И сменяли полки, которые там стояли, и охраняли Каргалинскую ГЭС скажем так, от теракта. Это, в общем, территория граничит, в общем, Дагестан и Чечня. Көненә уртача 30-40 ир-ат хәрби хезмәткә мобиль сайлау алу пунктына мөрәҗәгать итә. Ул мәгълүмат агитация һәм аңлату эшләре өчен җәелдерелгән. Моннан тыш урында гариза язарга һәм анкета тутырырга мөмкин. После этого он должен обратиться в военный комиссариат, пройти медицинский осмотр, и по заключению, и когда именно будет установлена категория годности, после этого именно заключается контракт. Хәрби хезмәткә контракт Чаллы хәрби комиссариатында төзелергә мөмкин. Ел башыннан шәһәрдә 200-дән артык кеше шундый теләк белдергән. Мужчины, которые могут, и женщины, которые могут и желают попасть в зону специальной военной операции, в ряды вооруженных сил, так называемый лозунг «Вступай, армия победы», который мы сегодня проводим акции, приходят в военный комиссариат и в течение 2-3 дней проходят медицинскую комиссию, полностью обследование. Шуннан соң алар хезмәткә китү турында буйрык көтәләр. Ир-атларны 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәр кабул итәләр. Хатын-кызларны еш кына элемтәчеләр һәм медицина хезмәткәрләре буларак кабул итәләр. Хәзер шәфкать туташлары өчен яңадан әзерләү курслары бар. Шуннан соң хатын-кызлар хәрби хисап белгечлеге ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Армия шақыра. Татарстанда язгы шақырылыш башланды. Ул 2024 елның 15 июленә кадәр дәвам итәчәк. Армия софларын 18 яшьтән 30 яшькә кадәрге ир-атлар тулыландырачак. Аларга 1 ел хезмәт итәргә туры киләчәк. Чалдан хәрби хезмәткә барлыгы 330 кеше китәчәк. Егетләр барлык шефлык частьләрендә президент полкы, Яшкар-Оладагы 14-нче ракета дивизиясе, Кара диңгез флоты кебек подразделениеләрдә хезмәт итәчәк. Подготовительные мероприятия, согласно постановлению правительства, мы проводили январь, февраль, март. Изучение проводили. Ну, а сегодня начали уже вызов на призывные комиссии. Отправки планируем начать после 20 апреля. Ураза тотучылар игътибарына. Рамазан айының хәзер соңгы 10 көнлеге бара. Шул көннәрнең берсендә Кадер кичәсе яшерелгән. Белгәнебезчә, бу кичтә әҗир саваплар 1,1000 бәрабәрендә языла. Дугалар кабул була. Элек кылынган гөнаһлар һичшиксез гафу ителә һәм кешенең еллык язмышы хәл ителә. Урамда яз, димәк демисезон аяк киеме алырга вакыт. Уңайлы, ә иң мөһиме кыйммәтле булмаган аяк киемен Үзәк рәт сәүдә үзәгендә элекке балалар дөньясы бинасында урнашкан Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, бирдә зур үлчәмле аяк киемнәре дә бар. Модель «Черная рептилия» хорошо подойдет тем, у кого имеется вальгусная деформация и выпирающие косточки. Данные туфли подходят на любую ширину стопы. Нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука послужит долго. Благодаря своей амортизационной способности внутри расположен супинатор для поддержания стопы в правильном направлении. Хатын-кызлар сапогилары һәм ярым сапогилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар, 100дән артык модель 49-нчы размерга кадәр барысы да табигый күннән эшләнгән. Имеет широкий след и крупный протектор, что обеспечивает хорошую устойчивость. А чтобы эта подошва надежно держалась и сохраняла свою герметичность, на фабрике ее и прошивают, и проклеивают. Белорус аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге адресы буенча табарга мөмкин. Алабугада Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 1 по 6 апреля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Күңел радиосы тәкъдим итә. 12 апрель кичке 7 энергетик мәдәният сарае. Язга тур шоу белән катнашалар Вадим Захаров, Зарина Хасаншина, Альберт Валиуллин, Ильсаф, Лилия Хамитова, Рифат Зарипов һәм башкалар. Рәхим итегез.